Унберенче бүлек. Идегәйнең Туктамыш хан урдасы белән орышканы. Фәнил Гыйләҗев укый. Ул дигәнче бу булды. Кара булыт якынлап, көн урынына төн булды. Бөркелеп чыккан тузаннан җир белән күк бер булды. Яшене уты ялтырап, Тәңредән ут килде дип, күк ярылды, җир ауды. Бер фәләкәт инде дип, ханнар катып торганда, яулар посып торганда, анда тузан ачылып, 50 төрле ту белән, 50 меңлек яу белән җитеп килде Идегәй. 17 ире кашында, 40 ире артында, чуар атын уйнатып, ашыкмый мәйдан буйлатып, үтеп керде Идегәй. Туктамыштай зар ханнар, тук богадай тарханнар, заты Чыңгыз солтаннар, атаның булган баласы, аганың булган энесе Идегәйдәй бер ирнең йөрешенә карады. Тимгел чуар, тим чуары астында, солтанатлы ай бүрек, бөркет кыяк башында, ал караука ак алтын, кигән туны өстендә, яурыны киң алпатлы, суймырыктай сымбатлы, арбадан киң күкрәге, арыслан юан беләге, ашыкмый йөреп атлатып, Кыпчак бигә килгәндә, озактан сәлам биргәндә, Кыпчак бине Идегәйнең өрәге басып, агарып, буыны бетеп, таралып, тыны бетеп, каралып, бер авык өнсез торгачтын, бүген каста булдым дип, бакырып качты даладан. Ялгызы тотып бер мәйдан, яу батыры Идегәй, сузылмалы кылычын кармап алып сабыннан, суырып алып кабыннан, уран салып айкады. Күк капугы ачылып, күз камашып калгандай, дала йөзе балк итте, чуар атын бер типте, тибенгедән тир чыкты. Каршыда торган кара яу 90 башлы урданың каршыннан килеп акырып, маңлайына бер сукты. Таңлайыннан ут чыкты. Андый итеп бер сукты. 90 урда бер купты. Анда купты бер ырыш, Идегәйнең ырышы. Дөньяларда булмаган ир Идегәй сугышы. Румнан купкан Искәндәр ул да андый ырган юк. Дарап улы Рөстәм ул да андый ырган юк. Юзекәй улы ир Чыңгыз бер сукканда 10 суккан. Ташка сукса ут чыккан. Җиргә сукса су чыккан. Иргә сукса кан чыккан. Канга сукса жан чыккан. Ир Идегәй ырганда аннан өстен ырышты. Шаң-шаң иткән шам кылыч Идегәйнең кылычы. Төндә балкыр ут булган, көндә балкыр су булган. Ут йылдырым яшен таш, чын булаттан кырычы. Аждаһадай сулаган ул кылычның сулышы. Бер селтәде, бире ауды, бире ауганга уны ауды. 10 ауганның җиле бар, уны белән 100 ауды. 100 ауганга 1000 ауды. Караны кара димәде, бине күзгә илмәде, үлем дигән казаны чебендәен күрмәде. Быркырап чыккан төтенен
кайнап торган казанын, корулы торган чатырын, барын бірдей аударып, үлән ярган бүредей, әдәм йыгып юл ярып, килә бирде Идегәй. Салкын казан, суык су, аны җитеп аударып, Чыңгыздан калган карату, аны җитеп аударып, ат астында калдырып, тыякка салып сындырып, юлда барын таптатып, сөрә бирде Идегәй. Идегәй килә дигәндә, аны белгән ни ир бар, урда бозып таралды. Азамат ир Туктамыш 12 ире алдында, 9 ире артында 90 башлы урдасын Тәңре хөкеменә тапшырып, дәрвазасын яптырып, шәһәренә кирип камалды. Исәнгерәп калган Шаһтимер исенә килеп турланды. Идегәйнең изеннән филләрен сөреп атланды. Качкан яуга хатын ир, өреккән куйдай урданы алайыннан бастырып, тыякка салып таптады. Кылычын йылан уйнатып бара бирде Идегәй. Үлесен күзгә илмәде, тиресенә көлмәде. Туктамышның дәрвазасына туры барды Идегәй. Кул яссуы тимердән 12 кылач дәрваза килеп җитеп Идегәй кул табанын бер урды. Дәрвазасын кубарып, авага алып җибәрде. Ул дигәнчә бу булды. Көн тотылып төн булды. 12 йылдыз, ялгыз ай, көндүз күктә балкытып, 12 кылча дәрваза авалып төшеп шаңк итте. Ул да булып булмады, маңлайлары ялтырап, тулы кашы калтырап, саралатын уйнатып, җитеп килде Норадын. Дәрвазадан юл ярып, үтеп кирде Норадын. Атадан күргән һөнәрен җитеп күрде Норадын. Янтайып кылыч ырганда әҗәллесен үтерде, имгәклесен битерде. Алаңгасар алман бине акыртып кисте Норадын. Бай назардай диван бине бугалак салып муенына бакыртып кисте Норадын. Айбалталы дирмән бине дәрвазага бәйләтеп дулатып кисте Норадын. Кинегесле Кәрим бине кикертеп кисте Норадын. Уймавыттан Үмәр бине үкертеп кисте Норадын. Чакмалы би чакмагышны чала кайтып кисте Норадын. Янгурадай йорт биен яндырып кисте Норадын. Ил тәрәстәй ил биен илертеп кисте Норадын. Ата улны белмәде, ана кызны белмәде, кем урдасы, кем якта, явыр явын белмәде. Азамат ир Туктамыш күккә бакты, ут күрде, җиргә бакты, хан күрде. Ук атканда ук үтмәс, сөңгө салсаң сөңгө үтмәс. 9 күзле кирәүкә Туктамыш хан кигәндә, карагай найзат таянып, тукмак яллы турыны актачыдан тоттырып, Туктамыш хан менгәндә, хан ханәше Яникә тизгенгә килеп асылды. Чыга күрмә далага, кар каралы башыңны кагып алыр Идегәй, җунҗыгалы башыңны йыгып алыр Идегәй. Чыга күрмә далага. Анда килеп Киңҗанбай Яникәгә аны әйтте. Елама ханәш, елама. Күчәрчелек булганда катардагы нарга көч. Яугәрчелек булганда
уң яктагы кырга көч. Яу якадан алганда бер чибиндей жанга көч. Баш исәндә жан исән, ханның башы калсын дип, тизгин башын кулга алып, атның башын кайырып, яникәдән айырып, аз күчәгә юл алды. Аз күчәдә үз күчә, биләр йөргән бүз күчә. Яшерен бикне ачтырып, 100дән артык ир белән Туктамыштай олы хан киң далага юнәлде. Идегәй дастаны аудио китабы Миллиард татар редакциясе һәм Китап радиосы уртак проекты. Татмедиа агентлыгы һәм акционер җәмгыяте ярдәме белән эшләнде.